Dostlar, hayırlı kişler. Kişte җитте, gün узып та китте. Бик бәхетле көнем бүген. Өченче тапкыр әни булган көнем. Икенче улым дөньяга туган көн, бик бәхетле көн. Һәммәгезгә дә менә шушы сторис аша рәхмәт җиткерәсем килә. Чөнки директым тулды, анда белмим 300-дән 400 тирәсе сообщениелар бардыр. Укыйм, ачам, амин дип, рәхмәт дип, чын күңелемнән әйтеп язып өлгермим, бүрек ачулана күрмәгез. Һәрберегезнең дә хәбәрен күрәм. Безнең хәлләр яхшы, минеке яхшы. Инде әйтүемчә, бик җиңел генә таптым, бик тиз арада гына. Как и настраивалась на самом деле. Вот. Бебейның, к сожалению, пока небольшие проблемы есть с легкими. То ли ощела бетмәгән, то ли пневмония. Пневмонию тоже не исключают пока. Будут наблюдать последствия коронавируса, которым я переболела. Вот, шундай хәлләр. Ну, настрой на самое лучшее. Все будет хорошо.